Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Сак булыгыз, тышкан бизгәгә куркыныч авырудан үзеңне һәм тирә-юньдәгеләрне ничек саклап калырга? Сугышчылар үз хезмәтләре, шәһәр башлыгы аларның гаиләләренә нинди ярдәм күрсәтелүе турында сөйләде. Чаллы мэры кыска вакытлы ялга кайткан хәрбиләр белән очрашты. Чаллыда 30 градуслы эсселек урнашты. Сидән качып, кешеләр сулыклар янына килә. Коткаручылар инде постларда дежур торалар һәм ял итүчеләргә суда үз-үзләрен тоту кагыйдәләрен аңлаталар һәм җаваплылык турында кисәтәләр. Чаллы халкы аларга игътибар итәме? Җавап Зилә Шаймөхәммәтова сюжетында. Чаллы халкы эссе һава торышын сагынган. Алар моны иртәдән үк шәһәр пляжына бару белән расладылар. Кайберләре су коенып, кояш астында кызынуга, икенчеләре күләгәгә өстенлек биргән. Ләкин барысы да мондый һава торышына шат. Погода әле бүген генә нормально бит. Булай да салкын иде, менә төштек әле балалар белән. Шул җаным. Бик рәхәт икән, бик мотор, кымнар да күп. Погода хорошая, отличная. В тенечке спасаемся от жары. Погода замечательная. Лето, я считаю, должно быть таким уж жарким. А так, в целом, здорово. На речке спасаемся, дома холодным душем. Коткаручылар инде постларда дежур торалар. Алар әйтүенчә, кешеләр еш кына су объектларында куркынычсызлык кагыйдәләрен соңга сукмыйлар. Автосмена, да, у нас. Заплыл, поспорил с человеком, с друзьями, что переплывет. Запутался в траве. Ладно, отреагировали, все успели. Татарстан Республикасы гидрометеорология үзәге белгечләре фаразлавынча, эсселек әлеге артка чигенергә җыенмый. 5 июльгә алмашынучан болытлы һава торышы фаразлана, явым-төшемсез, җил тутырыксыз секундына 27 метрга җитәргә мөмкин. Төнлә һаваның минималь температурасы 15-17 градус җылылык тәшкил итәчәк, көндез максималь плюс 29-31. В последующие двое суток, на 6-7 июля, малооблачно, без осадков, ветер северо-западного направления, слабый до умеренного. Минимальная температура ночью 15-17 градусов тепла, максимальная температура воздуха 6 июля 29-31, 7 июля 30-32. 8-9 июльдә шулай ук яңгырларсыз эссе һава торышы сакланачак, температура фоны тагын бераз күтәреләчәк һәм көндезге сәгатьләрдә 34 градуска кадәр тәшкил итәчәк. Зилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Сак булыгыз, тышкан бизгәгә республикада узган ел белән чагыштырганда 4 тапкыр күбрәк тышкан бизгәне белән зарарлану очрагы теркәлгән. Бу хакта матбугат конференциясендә Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина сөйләде. Кеше организмы өчен авыруның куркыныч булуын, үзеңне һәм тирә-юньдәгеләрне ничек сакларга икәнен толырак безнең сюжетта карый аласыз. Тышкан бизгәге белән зарарлануның 223 очрагы. Бу Татарстан Республикасы буенча статистиканың соңгы саннары. Авыруны юктыруның 70% дача участокларында һәм урманга барганда булган. Республиканың баш санитар табибы Марина Потяшина сүзләренчә, коры җирне һәм участокны җыештыру мизгелләрендә инфекция юктыру куркынычы аеруча зур. Чаллы халкы шәхси территорияләрдә эшләгәндә гади кагыйдәләр турында беләме? Бу сорау белән без шәһәр халкына мөрәҗәгать иттек. Надо маску одевать, значит, руки обрабатывать, все мыть надо, а потом уже что-то кушать или что-то делать надо в домике. Я обезопасиваю свой дом дачный. Я уже испытанный способ. Я выращиваю полынь и полынью засыпаю у себя. Мыши не заходят в дом. Ну и потом по весне с хлоркой все промываю. Тышкан бизгәге куркыныч авыру. Аның төп симптомнары югары температура, мускулларда һәм буыннарда көчле авырту, шулай ук баш авырту һәм борын тыгылу. Авыруның җитдирәк очракларында бөер җитешсезлеге һәм кискен сулыш алу җитешсезлеге булырга мөмкин. Шуңа күрә вакытында медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать итү мөһим. Даже в заболевании есть такой начальный период, то есть когда проявляются просто симптомы с высокой температурой, лихорадкой, боли в суставах. Дальше идет с 5-го дня олигоурический период. Это то есть когда страдают наши почки. Человек просто, почки перестают работать, грубо говоря. И, конечно, все это может привести к летальному исходу. Табиблар әйтүенчә, вирус кешедән кешегә күчми, ләкин мәсәлән, кытру авыруыннан аермалы буларак, вирус йөртүче хайван үлми һәм күп кешеләрне зарарлый ала. Зилә Шаймөхәммәтова, Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
8-нче тапкыр Чаллы кыска вакытлы ялга кайткан яки реабилитацияләнгән хәрбиләр белән очрашты. Сугышчылар үз хезмәтләре, шәһәр башлыгы аларның гаиләләренә нинди ярдәм күрсәтелүе турында сөйләде. Безнең төшерү төркеме шулай очрашу уздырылган шатлык яшьләр үзәгендә булды. Хәрби хезмәткәрләр очрашу урынына алданрак килә башлады. Алар тиздән алгы сызыкка китәчәк, сугышчан иптәшләре белән аралаштылар. Вообще не стоял вопроса, если призвали, значит надо пойти и сделать. Если каждый будет убегать, то кто будет защищать интересы страны в том числе? Мы все находимся в запасе и все обязаны защищать интересы своей родины. Наши деды защищали. Сейчас наше время пришло. Вакыт булган арада хәрбиләр безнең төшерү төркеменә үзләренең кушаматларының әһәмияте турында сөйләделәр. Мне помогает мой прозвище, позывной. Мне нравится, Халк, он зеленый, он здоровый, все крушит, там танки будем крушить, там всех крушить будем. Даже не помню, мне или кому-то из ребят. Так стал штыком. Если есть бомба, если есть пуля, значит должен быть и штык. Хәрбиләрнең берсенең туган көне иде, аны бәйрәме белән кутладылар. Конечно, приятно, что не забыли. Вдвойне приятно это от мэра тоже услышать, что он очень много внимания уделяет нам. Это на самом деле очень чувствуется, что нас здесь очень много людей поддерживает. Это не просто слова и письма, он правильно сказал, от детей нам доходят. Хәрбиләр белән бергә аларның хатыннары да килгән иде. Ждем девочку, 2 мальчика у нас уже есть. Папа у нас решил назвать дочку Викторией, так как это означает победа. Я очень горжусь своим мужем. Родственники все очень гордятся, любят, ждут. Верят, что все будет хорошо и в скором времени все закончится, и они вернутся. Традиция буенча очрашу тәмамлангач, хәрбиләргә тагын бөтен җирдә дә йөри ала торган итекләр, шулай ук кирәкле әйберләр белән капчыклар бирделәр. Анда сухпайок та, киемнәр дә һәм башка кирәкле әйберләр дә бар. Хәрбиләр тиздән алгы сызыкка китәчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Илмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Луганск Халык Республикасынан 80 бала саулык сәламәтләндерү белем бирү комплексына килгән исегезгә төшерәбез. Бу җәйдә лагерьларда Россиянең яңа төбәгеннән 500 бала ял итәчәк. Төбәк атналыгы барышында Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина балалар янына килде. Хәбәрчебез теманы дәвам итә. Анастасия Баранова борлык яшьтәшләре кебек Луганск Халык Республикасыннан килгән. Анастасия сүзләренчә Татарстанда табигать бик матур. Кыска гына вакыт эчендә ул ялда иткән һәм яңа дуслар да табарга өлгергән. Мне очень тут нравится. Мы с многими уже подружились. Дети очень хотят дружить с нами. Вкусные супы дают очень. Каши вкусные. Чай, компоты тоже вкусные. Саулык сәламәтләндерү белем бирү комплексында балаларның ялы бик актив уза. Балалар инде мастеровые рус драма театрына барып спектакль карарга, легендар КамАЗ мастер командасы белән танышырга, дельфинарийга барырга һәм Алабуга музей тыюлыгында йөрергә өлгергән. Побывали в КамАЗ мастере, очень интересно, пообщались с спортсменами. Очень круто. Төбәк атналыгы барышында Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина үзе лагерда булды. Балалар белән танышты һәм ял шартларының үтәлешен тикшерде. Берничә чарада катнашты. Очень приятно, Никита, Игорь. Как вам здесь нравится? Да, очень. Нравится? Нравится. Спорту достаточно? Немало? Или поменьше надо чуть-чуть? Нет, не меньше, нет. Наоборот. Да, хорошо, то есть вам здесь как дома? Да. Луганский Халык Республикасы балаларының ялы Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина инициативасы буенча Татарстан Республикасы ярдәме һәм КамАЗ ААШ финанслауы белән уза. Самое главное, что дети чувствуют себя как дома в нашей сейчас огромном доме под названием Россия. Они себе обрели очень много друзей. И дети постарше говорят, обменялись адресами, телефонами, будем писать и будем стараться встречаться и в следующие годы. Конечно, то, что мы смогли подарить несколько недель счастливого безмятежного детства для детишек, это очень здорово. Август ахырына кадәр саулык сәламәтләндерү белем бирү комплексына тагын 280 бала килер дип көтелә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Господдержка». Ставка 13% годовых. Выдаем займы под залог транспортного средства. Набережные Челны, Новый город, 107.